4 июнь Рамадан айы тамамлану менен бар мусулмандар изге урада байрамын билделей. Көмөртөө калаһында ла халык иртеңге намазга, оңунан саат 9-да гайит намазына мәсетке ашыкты. Бар мусулмандарды байрам менен көмөртөө һәм Кергезер айны имам мухтасибе Салават Хадрат Баймухаметов тәбрикләне. Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллахи раббил алямин ва салату алейхи ва сахбихи ажмаин. Хөрмәтле мубин дин кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Менә бер ай үтеп тә китте тоннарым. Без барыбыз да таравих намазлар килде, курзалар тоттык. Менә килгән бәндәләр белән бергә шатлыклар алдыларса, бер ай, бер көн күк вакыт үтте китте. Шуңа күрә киләсе елларда шулай шатлыкларда Рамазан айларын каршы алып аларса, шулай шатлыкларда күрешеп, Коръәннәр, дуалар, уразалар тотарга насип иттеләрсе, хөрмәтле мубин дин кардәшләрем, мусулман кардәшләрем, ошбу ураза гаетләренең көннәрендә иман ва тавхид әһелләрен Аллаһ Тәгаләнең мөбарәк байрамы белән котлайм. Киләсәк шатлык, тыныслык, тигезлек, мул белән нигъмәтләр белән күрүгә насип булсын. Сүз һәм гамәлләр аерылмасын. Дөнья һәм ахиретте Раббым Аллаһ рәхмәтен ташлама. Күңелләребездә пак, иманнарыбыз да сәламәт кыл. Һәм барсабызга хәйерле гомер, киң ризыклар насип иләсен. Үлебезгә һәм балаларыбызга тавфиқ һәм истиғмат насип итсен. Байрам көнне халык мәсетләрдә фитр садакалар бирә, имам укыган вәгъәт тыңлайлар. Урада ул буаттар буе кешеләрнең рухи сафлыкка, мәрхәмәтлек һәм изгелеккә антылышын сагылдырган байрам. Бул көндә кешеләр изге эшләр кылырга тиеш. Мохтаҗ булган кешеләргә мәрхәмәтлек һәм ярдәм күрсәтү савап ханала. Халыкка ничек исәнлек, саулык, гаилә мәхәббәте. И тоган нәрсәләр телим икән инде бу дөньяда. Дөнья хәзер бик авыр бит. Нәрсәләр теләсәң дә барысы да туры килмей. Вот шуның өчен ана шул өч нине мин тотам инде. Исәнлек тим, саулык, гаилә бәхете и гаилә тынычлыгы. Тыныслык булһын, байлык булһын. Кеше үзенең эшен тапһын, эшле булһа, мин шуны иң тәүрендем. Яшьләргә. Бөтен халыкка да исәнлек, муллага зур рәхмәт безне шушылай иттереп җыйган өчен. Безнең инде теге сугыш балалары бит инде без, безгә укулар бик тимәде. Шулай булгач, үзебезчә нидә укыйбыз инде. Үзебезчә укыйбыз, Аллага шөкер, шушы яшькә етеп, шушында килеп. Яшәргә тагы Ходай насип итсен, алдагы көннәрне күрергә, бөтен халыкка да исәнлек, саулык, иминлек. Урада байрамы кешегә ян тыныслыгы һәм үз көченә ышаныс алып килә. Яңа көч, дәрт һәм илһам бирә. Урада тоту һәр нәмәнең кадерен белергә өйрәтә ди кешеләр. Рамазан айын бик яхшы үткәрдек. Ураза тоттым, баштан алып, ахырына хәтле яхшы гына көннәр булды. Аллаһка шөкер, Алла Тәгалә безгә яхшы көннәр бирде. Яхшы гына ураза тоттым. Менә байрамга, Уразан байрамына килдем. Аллаһка шөкер, исән сау белән менә күршеләрем белән. Шулай итеп менә бик куанып-куанып килдек әле ураза байрамына. Дин юлына пенсияга сыккалып кына бастым. Элекке вакытта улай бит инде без укыган вакытларда улай юк ине. Дингә каршы нитәләр тор, ирәтә торганнар. Ураза айы мөбарәк булсын Ходай Тәгалә бетәбезгә гаулык, сәламәтлек, тәннәребезгә сихәт нәсеп итсен Ходай Тәгалә. Аллаһ Тәгаләне белеп биргән халык ял итсен әдбахала. Ашардан тыелып менә үз-үзләрен тота алалармы дигән мәгънәле биргән аның безгә ураза. Бұл күндәрдә кешеләр йолага ингән ашу әзерләй, байрам сәкиенә туғандарын һәм якындарын саҡыра, бүләктәр бирә, ярҙам күрһәтә. Изге йола буйынса мәсеттә өҫтәлдәр ҡорола, табынға тәмле-тәмле ризыҡтар сығарыла. Иң тәмле былауҙы бына инде 10 йылдан ашыу ваҡыт Ҡаһраман Сауадатов бешерә. Иң мөһиме бындай ашыуҙы асы күңел, изге уй ниәттәр менән әҙерләргә кәрәк, ти ул. Надо душу вкладывать, потому что для народа готовлю. Понимаете? Всевышний все видит это, мое добро. Каждый год два праздника на Курбан, на Ураза Байрам готовим с сыновьями. Фамилия моя Саадатов, зовут Кахрамон. Родом я из города Карши, но живу уже здесь 25 лет. Күп йылдар өҫтәлдәрҙе ҡороуҙа ярҙам итеүсе ханымдар барыһын да ихлас күңелдән ашыуҙы ауыҙ итергә саҡыра. Табынға йолаға ярашлы милли ризыҡтар ҡуйыла, ти улар. Бу безнең зур көтөп алған ураза бәйрәменең ние табыны була бит инде. И безнең мусулманнарның табынында иң беренше безнең Кыймак. Шанарсың, бізге күштәне шитіп, пішіріп кетірі ел сайын плов. Иң зор ней. Шанарсың, пируклар, бізнің шығалар, нелер, фруктилар, хәр вақыт істелді була. И шейінді.
Ураза гайты 3 күн дәвам итә. Ошоңайдан мәсҗиттәрдә байрам агаздары әйтелә. Кешеләр байрам табындары оештыра, бер-береһенә кунакка йөри, мәрхүмдәрне иҫкә алалар.